Hayırlı kişiler, insanlar mısınız hürmetli подписчиклар, hürmetli tamaşaçılarımız. Şimdi son günlerde Tatar estradası şovluy, lan dışında videosunu qarab ketdik. Özünün akkauntuna qo'ygan videoni qaragaч, biz endi shitda qolmadik. Bizning o'zimizning de fikrimiz bor, o'zimizning de aytir so'zimiz bor. Shunga ko'ra biz olsa bilan o'z fikrimizni aytirga bo'ldik. Ko'p kishi yozgan landish o'zine PR yasый, konsert aldınan deb. Bu birinci PR'da tugul, bu barsıda hak söz. Hem indi biz her bir sözümüz için tamaşaçılar karşısında, barlık kişi karşısında etirge söz berge riza. Bir nesinde qorqmaymiz. Bu gıybet bularak qına tugul, gıybet bularak tugul, gıybret bularak her birimizge barıp jetsin idi, her birimiz şulay kabul etsek idi. Biz irke bilen, onun ailesi bilen bir gıybet münasebetteydik. Dostlaşıp yürüdük, yaxşı aralaştık. Lakin bilgili bir momentga kelip jetkach, biz onun şıpşın yüzünü açtık, kim ekanini anladık. Bu halga açıklıqni u o'zi kiritdi. 2019-yılның may ayında biz ona bik de zo'r summada ақша berdik. Çünkü ul yıladı, yardım sıradı. Bu summa ақшасы bizning bizge alıngan doluklarını tülerge dep jiyilgan ақша idi. Biznesmenlarga berilge tiyişli ақша idi. Bu turda bu biz birisi biznesmenlar bile biz alarga ayttık. Gafу etегез, bizning ақшаны berip turdik sizge dep. Hem indi biz şuşa jellep irkenin gailesini itip, yakın itip biz şuşa ақшаны ышанып аңа тапшырдык. Hem bu ақшаны algandan soң irke bizni bütün жерде блокка тыкты. Instagram'da bütün telefonlarda аңа связьга чыгып булмый башлады. Расписки yok. Hem bu әйбер гамәл bizge бик зур знак булды. Иң зур bizning ko'ngilga тигән әйбер шәхсән минем гаиләмә калган бик зур гынах сүзе безгә килеп җитте. Ул безнең әниебезгә барыгызга беләсез, лечениягә без халыкка эндәштек, ярдәм итүне сорап, рәхмәт барлык булышучыларга, ләкин без инде бу җыелган акчаны февраль аенда 2019 елның әни исән вакытта ук әни белән бергә сөйләшеп, бу акчаларны 7 инвалид балага тапшырдык. Февраль аенда безнең куйган постта моны барсы да язылган. Бәлки инде бу видео астына шушы балалар, әтиәниләре bizde акча дип тә язып та куерлар. Безне яклап чыгып әйбит. Без берсенә курыкмыйбыз. Һәм инде без бик күп спонсорлардан акча алдык. Менә шушы халыктан җыелган акчаны иркә без үзебезгә тотты дип кешегә сөйләп биргән. Безгә бик зур кешеләр аркылы килде бу сүзләр. Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, минем әнинең авыртуы безнең алсу белән иҗатта безнең өчен PR итеп чыгарганбыз икән. Сез менә һәрбер безнең әти-әниебез бар. Хөрмәтле тамашачылар, һәрбер менә уйлап карагыз, сезнең әнигез авырта икән, бу сезнең өчен PR булырга мөмкинме? Мин мондай әйберне аңлыйм, бу безнең йөрәккә бик каты кагылды. Мин үземнең әниемнең рухын, үземнең әниемнең кабрен, үземнең гаиләмне, тормыш иптәшемне, балаларымны, туганнарымны алай итеп шакшылатырга ирек бирмәячәкмен. Мондай әйбер булырга тиеш түгел. Бу иң акчасына караганда да менә шушы әйбер безнең күңелгә бик каты кагылды. Biz инде Хайретдиновлар белән матур гына аралаша идек. Элегрәк алар безнең концертларга килә торганнар иде. Без бер-беребезгә ярдәм дә итешә торган идек. Ләкин көннәрдән бер көнне безнең арада салкын җилләр үтте һәм моның сәбәпчесе без инде иркә икәнен аңладык. Дөресен әйткәндә, biz бик күп информация беләбез. Түгел, достоверный информация беләбез. Без әле сезгә бер кичкенә генә шуны әйттек. Бик күп кешеләр русча әйткәндә пострадали. Алар күбесе дәшмиләр, күбесе бәлки куркып та калганнардыр. Иң авыр йөк яңа гына сәхнәгә күтәрелеп килүче Хайретдиновлар җилкәсенә төште. Без моны точно беләбез. Бәлки алар киләчәктә әлеге аңлатмага ачыклык кертерләр. Аларның үзләреннән сорарга кирәк. Инде тагын өстәп әйтәсе килә, алсу әйтеп китте. Бик күп кешеләр пострадали урысчалап әйбит.
артистлар мин кемнәрдә кычкырып йөри, кемнәрдә курка. Әйе, куркырлык та бар, барсы да бар әйбет. Ләкин без курыкмыйбыз. Ничек дип әйтәм, бүгенге көндә мин беләм, шушы видео чыккач, бәлки безне Барс Медиа, ТМТV, Татар радиосы ешлыкларыннан да шушы видеодан соң алып ташлаячаклар. Без курыкмыйбыз. Без туйдык таптатудан, без үзебезне таптаттырасыбыз килми. Без һәр вакыт үзебезнең хәләл кешебез белән барсында эшләп таптык. Хәләл эшебез белән сез барыгыз да күреп торасыз, без юллар, ерак юлларда йөрибез, чабабыз, үзебезнекен эшлибез. Шуңа күрә бер куркыр әйберебез дә юк, чөнки без берәүдән дә алган әйбер түгел. Без үз кешебез белән эшләп алган әйбер. Мин кайбер артистлар бик кычкырып йөрделәр, барсында әйбет. Ләкин бүгенге көндә алар ничәптер югалдылар, курку хисе микән, ансын үзләре беләрдер, һәр кешенең үз тормышы. Без инде бар тик дөрестлек өчен алдан ук әйттек, бу гайбәт булмасын, бу һәрберебезгә гыйбрәт булсын. Без үзебезнекен бирмибез һәм кешенекенә тимибез.